Чистай шәһәренең 4-нче мәктәбенең 8-нче сыйныф укучысы Хәкимова Алисә. Габдулла Тукай. Кышкы кич. Кызык сезгә, яшь балалар, кышкы кичтә. Җылы өйдә утырасыз, якын мичкә. Утырасыз рәхәтләнеп, тезелешеп, шатлык сезгә. Уңайсызлык килми һич тә. Һич кайсыгыз таныш түгел хәсрәт берлә. Утыргансыз матур гына, рәт-рәт берлә. Кышкы кичнең озынлыгын сизмисез дә. Әнкәгезнең сөйләгәне әкият берлә. Тышта иссен ачы җилләр, тулсын карлар. Өй түбәсе саламнары килсен тар-мар. Суыклыктан очар кошлар оча алмасын. Сезнең урын җылы, әйбәт, ни кайгы бар. Төшсен ләкин исегезгә кайсы вакыт. Һәркемгә дә бирелмәгән мондый бәхет. Ятим калган сабыйлар бар, бәхетсезләр. Ата-анасы вафат, җирсез һәм йортсызлар. Мондый кышкы кичтә сыгыныр урыннары аларның юк. Өши бите, борыннары. Үлми калса яхшы алар салкынлыктан. Кайберсенең шуннан була үлемнәре. Очрый калса сезгә шушындый ярлылар, яшьле күзле, моңланганнар вә зарлылар. Яшь балалар, аларны сез яратыгыз. Җылы сүзләр әйтеп, сөеп юатыгыз.